язып алынды, төгәл координаталары билгеләнде, ә инде тарихлары тупланып җыентык итеп чыгарылды. Авыл халкы бергәләп чишмәне төзекләндерде, чистартты, матур итеп агачлар, чәчәкләр утыртты. Һәм шушы авылда, 23 авылда да зур чишмә бәйрәме үткәрелде. Авыл халкы, олысы, кечесе бергә, шушы чишмә суын эчеп үскән кешеләр җыйналып, матур итеп бала чакта уйнаган уеннарын, милли гореф-гадәтләрен яңарттылар. Һәм менә шушы авылда туып, шушы чишмә суын эчеп үскән язучылар, шагыйрьләр авылдашларына үзләренең шигырьләрен бүләк иттеләр. Һәм менә безнең халкыбызда шундый матур гадәт яши. Шушы чишмәләрне карап, тәрбияләп тоткан кешеләргә ул шул кешенең исемен куша. Һәм гасырлар буе югалтмый, онытмый, шуларны яшәтеп килә. Менә без бүген Сабаның Кәли чишмәсе янында басып торабыз. Бу шушы чишмәне казып чыгарган, аны карап, төзекләндереп торган һәм үзеннән соң әманәт итеп, үзенең балаларына, оныкларына шушы чишмәне карап, саклап торуны тапшырган Гали исемле абыйның кушаматы. Бу чишмә инде, белүебезчә, 200 елдан артык чишмә челтерәп ага һәм инде шушы чишмә белән бергә изге күңелле, якты күңелле Гали абый турында да истәлек яши. Кәли чишмәсе янында безнең элек-электән ат улагы булган. Саба халкы күпләп ат асраган, малай-шалайлар көтү көткәннәр һәм атларны шушында су эчерергә төшә торган булганнар. Ә атларны ничек итеп су эчертәсен, ул инде бер сер булып калган. Менә безнең якларда атларны сызгырып су эчерткәннәр, атлар чөмереп, тәмләп су эчкәннәр. Су ул тормыш һәм энергия чыганагы. Элек-электән үк Сабада, Кәли чишмәсендә егетләребез салкын чишмә су астында коенган. Салкын су астында коену организмның һәр күзәнәген яңарта, организмны чистарта һәм иммунитетны ныгыта. Ә хәзер сүзне салкын су белән коенучы егетләребезгә бирик әле. Айдар, сүзне сезгә бирәбез. Әйдә, шунда якынрак килеп тә карый аласыз. Әйе, кереп тә карап була. Якынрак килеп. Үтәбез. Ә менә икенче ягында безнең юыну бүлмәсе ясалган. Душевой. Салкында түгел. Салкында түгел, җылы. Монда кереп карасагыз, рәхәтме? Сезгә рәхәтме? Миңа шундый рәхәт. Моннан соң бернинди стресс та калмый сезнең эшегездә. Бөтенесе чыгып бетә. Просто уходит от вашего, скажем так, внутреннего мира. И сез шунда шундый менә бушап каласыз. Керегез, йөрегез Сабаның Моржевание клубына, без сезне чакырабыз. Сабалар алга киттекме? Әйдәгез, бу якка якынрак килик. Исәнмесез, апалар! Исәнмесез! Исәнмесез, кызлар! Исәнмесез, кызлар! Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер! Үзегез ничә йөрисез? Туңмады. Алла ярдәм бирсен! Эй, рәхмәт, балакайларым! Булышыйм әллә сезгә? Юк, менә эй, сөенеп туя алмыйбыз инде ахирәт белән. Чишмәләребез шул хәтле бай, рәхәт инде безнең районыбызда. Инде ахирәт. Әйе, без дә бит яшь килен булып төшкәннән бирле әле әлеге Ягүр чишмәсенә безгә су юлын күрсәтеп күрсәткәннән бирле гел Гел шушында инде, шушында. Сап-сулы суын эчәбез, шуны йомшак. Балаларыбыз да яшь вакытта гел шушында чишмәдә үтәдер. Чират торып керләр чәйкидер. Менә элеккегене дә онытмыйча бит әле серле бәләкләремә төшеп, җон носкилар агартам. Менә шушы Ай, бигрәк чистарга. Шулай була ул, кызым. Менә шулай итеп кер сабыны белән ычтым. Шушы серле бәләк белән ычтырсам, серле бәләккә. Шул хәтле йомшарып, кабарып китә җон носкилар, балакайларым. Кызлар, безгә дә килеп буласы бар бит. Әйдәгез әле бер өйрәнеп калыйк. Шулай итеп, Кызлар, әйдәгез без көткән арада, ә шушында тулырак уен уйнап алабыз. Әйдәгез әле, тик торганчы. Әйдәгез, кызлар. Әйдәгез әле, әйдәгез. Без хәзер эшне бетерәбез, кызлар. Сез күңел аша торыгыз, яме? Саба ягына килгән һәр кунакны Әйдәгез. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Әниләр рәтле. Тапшырыйм әле чәчәкләрен теләп. Зарплата кирәк. Чиста, чиста. Иң мөһиме самавырларыбызның борыннарын югалтмыйк. Шуларда эшкәрәт, бер эшкә дә ярамый. Әйе, кызлар! Эх, самавыр, самавыр! Самавыр бит һәр йортның яме, табынның күрке булган. Самавырда кайнаган Чишмә суы белән чәй тәнгә сихәт, җанга дәва биргән бит, кызлар. Самаварлы йорт ямьлерәк тә, утлы күмердә гөжләп куя утырган самавардан эчкән чәйләр тәмлерәк тә саналган бит. Әйе. Шушындый челтерәп аккан чишмә янында самавыр чистартулары үзе бер күңелле әйбер. Кызлар, әле бит самавыр чәен менә шушы чишмә буйларында үскән бөтнек белән эчсәң, аның дәвасы тагын да яхшырак була. Әйе, кызлар, шулай бит. Вак таш бит бик чистарта самавырыбызны. Әйе. Бигрәк яхшы агарта самавыр шул вак ташны. Әйе. Таш өстендә генә Шаһиәхмәт исемле абый яшәгән. Менә Шаһиәхмәт абый ул йон тотып йөргән, йөзгә барып. Әйе, ул шундый күп акча эшләгән. Шул акчага ул ашлык суга торган җайланма сатып алган. Менә бит. Шушы Шаһиәхмәт абый янына йөргәннәр. Ә Шаһиәхмәт абзый шушы чишмәне карап торган. Саба халкы аннан сораганнар: "Әйдә әле, Шаһиәхмәт, безнең ашлыкны гына сугып бир", дип. Ул әйтә торган булган: "Хәзер, келтер-келтер генә иттереп сугып бирәм", ди торган булган. Шуннан Шаһиәхмәт абыйга келтер кушаматы такканнар. Өченчесендә 600. Минзәлифә, Минзәлифә дим. Бүген кич уенга чыгасыңмы? Белмим инде, Ришат, әни чыгарыр микән? Эй, кылан. Эй, Ришат, әрәм иттең бит инде. Беләсеңме, борынгыдан киленнәрнең уңганлыгы менә шушы. Шулай итеп сынап караганнар. Әгәр дә килен ташлы су өенә кайтса, ул уңмаган, тырыш булмаган килен саналган. Ә инде менә суын түгеп сезнең шикелле яңа су алып кайтса, ул инде уңган, чиста тупча килен саналган. Әлбәттә инде, киленнәргә менә синдәйләрне алганнар иң беренче чиратта. Менә шулай шул. Шулаймы? Алайса әйдә яңадан. Уңган килен басып киткәч, яңадан су алып кайтасы була, яңадан. Акыра, аңа һаман зур-зур варислар бир, байлыклар бир. Ә миңа кирәк түгел алар. Миңа сәламәтлек кирәк. Һәм илләрдә тынычлык булсын. Яме бала, балык мине үтәячәк шулай. Ә дусларым, сезнең дә балыктан сорар нәрсәләрегез бармы? Ул бик шундый сихерле балык. Я нәрсә сорарыгыз? Сорыйбыз, тынычлык сорыйбыз, иминлек сорыйбыз. Өммәтебез көчәйсен. Амин, шулай булсын. Сезнең бармы сүзләрегез? Хәерле, бәрәкәтле тормышлар булсын. Барыбыз да сау сәламәт булып, исән имин булып. Туфан ага Миннуллин әйтә иде, үзем генә сезнең исәнлек кенә түгел, барыбызга да исәнлек сорагыз. Үзем генә исән булып калып кызык булмас бу дөньялар. Барыбыз да исән сау булып. Амин. Сәламәтлек бирсен. Балык рәхмәт, бабай рәхмәт. Барыбызга да сәламәтлек, илебездә тынычлык бирсен. Амин, шулай булсын. Гел шушындый матур Татарстаныбызда без булдырабыз дип яшәргә язсын. Һәм әкрен генә алга китеп. Йөртәгез кайда соң? Әле генә монда Кая киткәнсең шулай? Тирәтәй, тирәтәй, чиләк биреп алып бир атай. Чиләк алып бирмәсәң, көянтәңне бир атай. Апа, шаярмыйча тора алмый. Эй, Рабига, Рабига, уен көлкеләрсез, йола йоламыни ул? Әле кияү, тапкан табыш, түләп алыш. Мәгәричең кайда? Ә? Мәгәричеме? Мәгәриче кесәдә. Җәмәгать, бездә акча бер букча. Тимә, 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 тимә. Кызлар, егетләр, акча күргәнегез бардыр, безне Кадрия җиңги көтә бит. Әйдә, җырла, җырла. Буенда гөлләр үскән, кызлар йөргән төштер бу. Сөеп алу, сөеп бару, илдә булган эштер бу. Сөеп алу, сөеп бару, илдә булган эштер бу. Чишмә буе тау тирәк, тирәксез җирләр сирәк. Әй, яшь килен бар чиләккә, чишмә суы бар тизрәк. Әй, җитүен генә көтә иде. Үзем, үзем, кызлар. Ай-хай, шундый бүләк калдыргач инде су алмыйча булдыра алмыйм. Дөрес итеп суларга кирәк, дөрес итеп физкультуралар ясарга кирәк. Аңладыңмы? Аңладым. Кара әле, Кәҗә дус. Күпме халык җыелган монда. Безнең Саба яр буена, ә? Әйе. Ә, тоякларыгыз кая? Тоякларыгыз ди. Искәндәров алымы буенча без безнең якларда алга киткән бу. Искәндәров алымы белән йөрү. Әйе. Кара әле. Әү. Сарык дустым. Менә безнең яшьтә аеруча да сулап булырга кирәк. Әйе. Аеруча да Булар, булар костюмнарны будаганнар, по-моему. Шөгыльләнергә кирәк. Физкультура ясарга кирәк. Чабабызда гына пешкән ризыклар белән тукланырга кирәк. Тукланырга кирәк. Менә шуның белән безнең органы вакыт түгелме? Һәм һәр вакытта һәм һәм картаерга вакыт юк име? Менә һәр көнне мәдәният йортына барырга кирәк. Һәр көнне китаплар укырга кирәк, җырларга кирәк, биергә кирәк. Физкультура ясарга кирәк. Музейларга йөрергә кирәк. Музейларга йөрергә кирәк. Ансы беренче урында. Шуннан соң мәдәниятне калдырырга ярамый, театрларны, концертларны калдырырга Бөтенесен дә. Бер кайчан да. Һәм Искәндәров ысулын да калдырырга ярамый, сорыйм. Шулай, шулай. Тенниска да йөрергә кирәк, теннисны да калдырырга. Ягъни шибез.